Башкортостандың буендыры кытлыгын һәм иреген яклagан милли батырларыбыз бүгенге Рәсәйнең идеологик душмандары. Уларга куелган һәйкәлдәр махсус һәм тупас рәвештә юк ителә. 2008 елда Башкортстан Республикаһы хисабына Санкт-Петербургда Әхмәт Зәки Валидига бюст куелган иде. 11 елдан һуң Җәмәгать контроле үҙәге рәисе Анна Филоненкова был кызыксыну уятты. Уның прокуратурага язган ялаһынан һуң бюстың хукук бозулар менән урынлаштырылганы һәм гомумән Валидидің сепаратист һәм экстремист булуы ачыкланды. 2021 елда бюстты һүтеп алдылар, әмма ул Башкортстанга кире кайтарылмады. Зәки Валидидің Сибайдагы һәм Темәстәге бюсттары ла шул ук язмышка дусар булды. Беренчеһе 2021, икенчеһе 2023 елда алынды. Төзекләндерергә җибәрдек дисәләр дә, улар кире куелмады. 2024 елның сентябрендә Өфөләге Милли китапхана диварындагы Зәки Валидига куелган хәтер тактаһы алынды. Уның да кире кайтуына өмет юк. Шуныһы кызык. Урыстар тагы ла кемдер турасындагы хәтерде юырга теләй икән. Салават Юлаевмы, Кинья Арсланов булырмы? Ирекле Башкортостанга кушыл.